Яңа пассажир суднолары һәм меңләгән эш урыннары. Яшел Үзәндә Татарстан елга пассажир флотын торгызу буенча масштаблы программа турында фикер алыштылар. Идел буйлап нинди яңа туристик юнәлешләр күздә тотыла, булар хакында киләсе сюжетта. Горький исемендәге Яшел Үзән заводында бу суднаны якынча 1 ел төзиләр. Техник яктан ул беренче сынауларга әзер диярлек. Яңа пассажир теплоходы 120 кешегә исәпләнгән. Кайбер чит ил детальләрен үзебезнең илнекеләргә алыштырырга кирәк. Теплоходны Ханты-Мансийск округына җибәрәләр. Кайберләре Иделдә йөриячәк. Санкт-Петербургта узган икътисади форумда 5 төбәк арасында килешү төзелде. Туризм буенча федераль агентлык җитәкчелеге катнашында Биек Идел юлы маршрутлары билгеләнде. Проектны гамәлгә ашыру өчен Идел буе федераль округында елга флотын торгызырга кирәк. Бу хакта дәүләт программаларын гамәлгә ашыру мәсьәләсе буенча эшче төркем утырышында сөйләделәр. Корабларның торышы начар түгел, су буйлап әле дә совет чорына җитештерелгән Москва һәм Метеор теплоходлары йөри. 2005 елга кадәр Казаннан Самара, Тольятти, Ульяновский, Новочебоксар, Түбән Новгород, Чебоксар, Сарапул шәһәрләренә, Башкортстанга елга маршрутлары бар иде. Хәзер әлеге күршеләребез белән элемтәләрне яңартабыз. Елга флотын торгызуны тизләтүгә федераль үзәктән ярдәм күрсәтелә. Дәүләт думасы депутатлары теләктәшлек итә. Это предмет разговора нашего в Москве. Мы продолжим об этом разговор. Мәскәүдә бу хакта сөйләшүне дәвам итәбез. Тиздән Россия Федерациясе хөкүмәтендә бу уңайдан киңәшмә була. Анда дәүләт думасы депутатлары да чакырылды. Әлеге мәсьәләне күтәреп чыгабыз. Флотны һәм туристик инфраструктураны торгызу буенча план тәкъдим ителде. Беренче пункт – бердәм махсуслаштырылган оешма булдыру. Ул 2024 елга планлаштырылган. Азилә Батырханова, Булат Шакиев, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.